Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Йоршол онкология диспансерында шәһәрдә беренче брахитерапия аппараты эшли башлады. Ул кемнәргә каралган? Форма, портфель, мәктәп кирәк-яраклары. Шолда ел сайын үткәрелә торган мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе башланды. Йоршол онкология диспансерында шәһәрдә беренче брахитерапия аппараты эшли башлады. Бу терапевтик дозаны сәламәт органнарга һәм катнаш тукымларга минималь йогынты белән эшләүче радиотерапияның яңа төре. Тулырак хәбәрчебез материалында. Агымдагы елның февралендә Шолда яшәүче 67 яшьлек хатын-кызда яман шиш тапканнар. Шоллы химиотерапияның 3 курсын үткәнә күптән түгел ул яңа аппаратта дәваланган. Зоя Ивановна аннан соң үзен яхшырак хис итүен билгеләп үтте. Ул әле оныкларының ничек үсүләрен күрергә тели, шуңа күрә бары тик җиңүгә умтыла. Химиотерапия 3 раза взяла после операции. Женская операция была 21 апреля. Яман шишне дәвалауның мондый ысулын Шолда беренче тапкыр кулланалар. Аппарат югары дозалы брахитерапияның заманча технологияларын куллана. Башка сүзләр белән әйткәндә, бу дәвалангандар нурланыр чыганакларын кертүне максималь төгәллек белән башкарырга мөмкинлек бирә. Она показана в основном пациентам с гинекологической патологией. Это в основном неоперабельные пациенты, которым операцию провести невозможно, и проводится контактная брахитерапия. Элек бу дәвалану Казанда гына уздырыла иде. Татарстан башкаласына Шоллы онкодиспансерның якынча 200 пациенты җибәрелгән. Хәзер брахитерапия бөтен Кама аръягы төбәгендә яшәүчеләргә ачык. Хәзерге вакытта инде 2 пациент яңа аппарат ярдәмендә дәвалана. Вчера мы пролечили одну пациентку, у нее был первый сеанс с раком тела матки, там была вторая стадия заболевания, пациентка уже получила оперативное лечение и сейчас уже поступила на лучевую терапию. Хәзерге вакытта онкодиспансерда яңа аппаратта дәваланырга тиешле пациентларны сайлап алалар. Лилия Гатина, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 5131 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Форма, портфель, мәктәп кирәк-яраклары. Шолда ел сайын үткәрелә торган мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе башланды. Бу традицион чараны Нур яшьләр үзәге оештыра. Анда теләге булган һәркем катнаша ала. Шул рәвешле аз керемле, күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче һәм мохтаҗ балаларга ярдәм күрсәтеләчәк. Тулырак безнең сюжетта. Бүгенге шартларда укучыны мәктәпкә җыю кыенрак. Бәяләр үсә, ә канцелярия товарлары, форма һәм портфельдән башка берничек тә булмый. Бар кешенең дә баланы мәктәпкә җыярга мөмкинлеге юк. Нәкъ менә шуның өчен шәһәрдә хәйрия акциясы үткәрелә дә инде. Күп кенә чаллылар анда бик теләп катнашалар. Моя сестра идет тоже в первый класс, и нам знакома ситуация со стоимостью констоваров, проблемой покупки учебников, тетрадей. И я считаю, что такие акции очень полезны, и их необходимо проводить. Я принесла несколько наборов ручек, карандашей цветных и несколько тетрадей. Честно, в первый раз участвую в этой акции. И довольно-таки это волнительно, интересно поделиться с маломучей то, что у тебя уже было, и это уже не так нужно отдать в более нужные руки в семье. Я отдал пачку ручек больших и книги, которые у меня дома лежали, про Татарстан. Җыелган канцелярия товарлары һәм мәктәп кирәк-яраклары сәламәтлек ягыннан мөмкинлекләре шикләнгән, аз тәэмин ителгән күп балалы һәм тулы булмаган гаиләләргә, шулай ук ата-ана каравыннан мәхрүм калган балаларга тапшырылачак. Мы сейчас запускаем эту акцию, будем везде публиковать, приглашать, и по учебным заведениям, и по жителям нашего города, также и предприятия, то есть могут принять участие буквально все желающие. Шаллылар Нур яшьләр үзәгенә канцелярия товарлары, язу әсбаплары, дәфтәрләр, рәсем ясау өчен кирәк ярак барлык әйберләр, балалар иҗаты өчен җыелмалар, портфельләр, мәктәп формасы, дәреслекләр алып килергә мөмкин. Әмма булар барысы да яңа булырга тиеш, дип искә төшерә оештыручылар. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясына 1 сентябрьгә кадәр катнашырга мөмкин. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Яңа оқу йылы башлануға 2 атнадан азырақ вақыт қалып бара. 1 сентябрьда олыштырғысыз бәйрәм бизәге булып шешек бәйләмнәре санала. Флористлар инде бірім күніне әзірләнә башлаганнар. Нинди шешекләр популяр һәм чалылар аларны бүләк итәргә әзерме? Тулырак безнең сюжетта. Әлегә ыгызыгы юк, әмма заказлар килә, ди флористлар. Күпләр 1 сентябрьгә алдан ук әзерләнә. Әгәр элек чалылылар ачык төсле чәчәк бәйләмнәре сайласалар, хәзер тематик композициялар популярлык казана. Кагыйдә буларак күзгә бәрелеп тора торган төсләргә, хризантемаларга, герберларга, розаларга өстенлек бирәләр. Заказы поступают заранее. Вот уже числа 9 15-го начинают заказывать люди розы, хризантемы, букеты отдельно, композиции. Композиции в корзиночках можно, например. Композиции делаем в шляпных коробочках. Ну так вот на свой лад люди берут, на свой вкус, по деньгам все. Алдагы еллардан айырмалы буларак, хәзер витриналарда Россия чәчәкләре күп. Күп кенә эшмәкәрләр шул рәвешле импортны алыштыру проблемасын да хәл итәләр. Чәчәкләрдәге җитешсезлекләрне күрмәдек ди шалылылар. Күпчелек ата-аналар өчен 1 сентябрьгә букет сатып алу традицияга кергән инде. Мы же доверяем учителю самое дорогое, что у нас есть. Я думаю, то, что она будет в них вкладывать, мы говорим о том, что цветами своими, говорим о том, что мы ей доверяем. У меня старшая дочка идет в 1 класс. Собираемся покупать цветы, чтобы были красивые они, чтобы учителю понравились. Хочу, розы мне самой не нравится. Хочу вот хризантемы большие, объемные хотим купить. Бәяләр төрле ди сатучылар. Бер чәчәкнең минималь бәясе уртача 100 сум. Кәрҗиндәге композициялар 600 сумнан башлана. Барысы да сатып алучының теләгенә бәйле. Көзге тематик букетларга флористлар алдан ук заказ бирергә киңәш итә. Чәчәкләр тирәсендә җанлануна алар 1 сентябрь якынлашкан вакытка фаразлый. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Вирус ауруларының көзгө сезоны якынлаша, шуңа күрә дә табиблар рационга балы кертергә киңәш итә. Анда бик күп микроэлементлар, кальций, тимер, фосфор, шулай ук Б төркеме витаминнары һәм башкалар бар. Диңгез деликатесларын Грин сәүдә үзәгендә Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә сайларга мөмкин. Шолда диңгез ризыкларын яратучылар өчен чын бәйрәм. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә ерак көнчыгыр деликатесларының 35тән артык түрі тәкъдим ителә. Нерка, белуга, омуль, палтус, ак балык, шулай ук чавыча. Балык төрлелегеннән тыш киштеләрдә улдык та бар. Рыба у нас холодного копчения, горячего копчения, слабосоленая, даже вяленая есть. Очень большой выбор. Очень вкусная еще в ассортименте икра. Натуральная, крупнозернистая, отборная икра. Прям зернышко к зернышке. Детишкам, беременным. Очень вкусная. Ерак көнчыгыштан килгән деликатеслар тәмле генә түгел, файдалы да дип билгеләп үтә белгечләр. Аларда витаминнар һәм микроэлементлар бик күп. Я икру всегда беру понемножку. Чавыча, слабосоленая, на бутербродики. День рождения скоро, вот взяла. Очень вкусная рыбка. Выбор есть. Молодцы, спасибо. У меня родственники с Камчатки, я люблю рыбку. Ассортимент здесь хороший, конечно. Мы и в прошлом году здесь брали, и в этом году. Сегодня белорыбицу и чавычу. Дочери моей очень нравится. И слабосоленую, и копченую взяли. Постоянно беру этот продукт. Чавычу взяла и белорыбицу. Хәзер көзге сезон алдыннан витаминнар тупларга вакыт. Ерак көнчыгыш товарларын 20 августка кадәр Грин сәүдә үзәгендә 1 катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 августа. ТЦ Грин, 1 этаж.